Иртәгә Казанда елның мөһим мәдәни вакыйгасы татар сүзе конкурсының гала концерты узачак. Сәйдәш мәдәният үзәгендә халыкара нәфис сүз телевизион конкурсы җиңүчеләрен игълан итәләр. Әлеге бәйгедә Татарстан, Россия төбәкләре һәм чит илләрдән 3000-нән артык кеше катнашкан. Алар шигырьләрне һәм проза әсәрләрен татар телендә укый. Конкурсны Туган телләрне саклау комиссиясе ярдәмендә безнең телеканал оештыра. Гала концертта катнашучылар инде Казанда, алар белән Алия Сабирова аралашты. Янып қалсын ғұмырың маяк булып, өзіңнен соң келген буынға. Әлмәт егеті Рузил Ихсанов татар сүзі конкурсының финалисты. Гала концертта Муса Жәлилнең бер үгет шигырын сөйләячәк. Бүген аны телевидениедә күрсәтер өчен яздырдылар. Әлеге бәйгенең гала концертында анда татар халкының мәхите саклана, мәдәнияте һәм без янәдән милләттәшләребез белән күрешергә бер сәбәп тә булып тора. Һәм милләттәшләребез белән төрле төбәктә, төрле җирлектә яшәүчеләр белән аларның сәләтләрен ашыкларга һәм татар халкының шуннан да бик тә талантлы булуларын күрсәтергә бер яхшы гына бер мәйданчык булып тора. Борын саманда, әл ул вакытта сезнең ата-бабаларыгыз да тумаган җырда. Төмәннән килгән Екатерина Әхмәтҗанова гармунга кушылып чыгышын кабатлый. Конкурска борынгы Себер риwаятләренә нигезләнеп үзе язган хикәясен җибәргән. Иртәгә аны тамашачы да ишетәчәк. Телне саклау конкурсында бик әһәмиятле дип уйлыйм. Үзебезнең себерләр өчен дә, без үзебезнең Себер диалектı, үзебезнең холык нимәбезне онытмаска, ташлашмашка, менә киләчәк буынга шуны тапшырырга тырышабыз. Быел конкурска 3000-нән артык гариза кабул ителгән, 200 сәгатьлек эш каралган. Иҗади гаиләләр, үзешчәннәр, профессионаллар, автор башкаручылар татар телендә шигырь һәм проза әсәрләрен укый. Катнашучылар бөтен Россиядән диярлек, Татарстаннан кала күрше Башкортстан, Чувашия, Киров өлкәсеннән алар, Омск, Пермь, Төмән, Самара татарлары да актив. Чит илләрдән Белоруссия, Төркия, Казакъстаннан катнашучылар бар. Себер татарларына бер апашул хәтле мотор шигырь язып җибәргән, нәкъ Себер татарлары телендә. Мин аның барысы аңлашыла, әмма ләкин үзенчәлеге бар. Себер татар теленең үзенчәлеге бар. Бу яктан караганда әйткәнемчә инде башка төбәкләрдән, Әчтерханнан килгән әсәрләрдә, Башкортстаннан килгән әсәрләрдә дә аларның диалектик үзенчәлекләре бар һәм инде әйткәнемчә бу безнең туган телебезне, татар телен, татар сүзен байыта гына. Быелдан конкурсның үз гимны да бар һәм фестиваль телевизион форматта үткәрелә. Иҗади эшләрне ТНВ Планета, Шаян ТВ каналларында күрсәтәчәкләр. Сәләтле балаларга телевидениедә эшләү мөмкинлеге дә бирелә. Елның иң мөһим мәдәни ел вакыйгасы. Чынлап та ул бөтен балалар өчен дә, яшьләр өчен дә, олылар өчен дә, гомумән бөтен татарлар өчен дә мөһим вакыйга. Җиңүчеләр өчен 1 миллион сумлык премия фонды булдырылган. Гала концертның трансляциясын безнең каналда 9 апрельдә карарга мөмкин. Шаян ТВ-да аны 26 апрельдә күрсәтәчәкләр. Алия Сабирова, Роман Фейнин, Яңа Гасыр каналы.